5 milyon. Oho. Yazıp ülgüresin mi? Yazam hatta seni uzup giderim. Nasıl beni yaz? Bana bir kıymışı ver hadi gel. Neyse bu. Unutma. Bu ne bu? Mida o kalimatala. Doğru. Ketişkeli sureti altında da ardında yok. Mene bir tamaşa. Yaz bu Latince ile de. Latino. Ayı Latino. Сиңа тағы да күз яшьләремне түгәрмен дип уйлап кайткан идемме мин. Туган туфрагым минем зарымны ишетәсеңме син? Адашып йөргән ятим кызчыгым күз оясына кайтып кергән иде. Оядашлары аны кабул итмәде. Тап чыгарды. Тегеннән мине Совет законы, ГПУ, төрмә, лагерь белән куркытып җибәрделәр. Хәдин алар түгел. Дусларымның нәфрәте битеп торган икән. Seni kolunu sıra, milyarder oğulları aldığına kilit. Baş kaşıklar. Hatun kılıçın dünyadaki en kıymetli kapital motorluk. Bizler onun altında koltarına taşıyoruz. Sen bundan böyle. Yok yüzden böyle uzun sayı olasın. Җитәр, Карош, шунда тукта. Бер селтәүдә бөтен өметләремне шәлпәрмә иттерәсеңме, кызым, бала? Кичерәмин. Үземдә сине дә алдаган булып чыктым. Кичер. Сеньор Пикке уйнап кына, шаярып кына сылтаган даяк мине һушыма китерде. Шикләремне таратты. Рәхмәт ана. Күңелем сизә. Йөрәккә, бик йөрәккә китәрбез. Тик үткәннәрдән гафу сорар өчен кире әйләнеп кайтмаса.